100 килограмм. Татар халкына татар көрәшеннән менә дигән көрәшчеләр бүләк иткән авырлык үлчәүе. Айвар Билалов, Ринат Ахматшин. Әлмәт Менделеевский. Давайте, ескерту яшын түрдірі күрәшіге. Братаев. Бұлтағы күрәшілер. Айлар тоқтап қалма. Бейік қалады. Россияның спортшысы Айвар Билалов һәм халыкара классы спортшысы Ринат Ахматшин. Бұлтағы күрәшілер. Замечание Билалова, Кылтыргы күрәшіге. Ескерту. Бал. Кылтыргы күрәшіге Билалова. Бал. Айвар Билалов тұрғаны. Братаев. Алым саналды бұлтағы. Айвар Билалов Әлмәт егерде. Узған ел бүтін титулы ярышларда да жеңе яулады. Ауыл хуҗалык һәм азык-төлек министрлыгы узган бәйгедә Татарстан чемпионатында, Россия чемпионатында һәм Муса Җәлил истәлегенә алучы турнирда беренче урынны яулаган иде. Ике бал Билалова ескерту. Батырлар бәйгесендә 2 тапкыр җиңү яулаган иде. 2011-2012 елларда. 4-0. Allah ayırması 4-0. Билалов, Айвар файдасына барады. Тормыш иптәше Эльвира белән Әминә исемле бик сөйкемле кыз үстерәләр. Ринат Ахматшин, Менделеевский. Универсиада чемпионы, Россия чемпионы, Күрәшілер бұлтағы. Батырлар бәйгесе 2011 елда шулай ук җиңү яулый. Сынаудан башлайды. Тренеры Ракив Файзуллин. Тормыш иптәше Екатерина белән Мила исемле шулай ук бик сөйкемле кыз үстерәләр. Башлады. Айвар Билалов, Ринат Ахматшин. Исәп 4-0. Кызыл сөлгеле көрәше файдасына.